Мөслим Башкортстан белән чиктәш район, Ык буенда урнашкан. 20 меңнән артык халык яши, 90% татарлар, 70ләп авыл бар. Бу җирлеккә нигез салынуга тиздән 300 еллыкны билгеләп үтәргә җыеналар. Төбәкчеләрнең монда җыелуы да шушы тантана белән бәйле. Мариэл, Омский, Самара, Башкортстан барлыгы 12 төбәктән 150 белгеч татар авыллары турында фикер алыша. Әлеге конференция материаллары нигезендә бу як авыллары тарихы турында китап чыгарачаклар. 1717 елда уже Мөслим документларда бар. Беренче ревизияның документларына кергән. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, безнең археология материалларын караганда 17нче гасыр материаллары да күп. Монда кешеләр яшәгән элек 7-8 гасырда да. Бүген төбәкчеләр төрле эзләнү, археологик казу эшләре алып бара. Кабер ташларын, шәҗәрәләрне өйрәнә. Табылдыклар татар халкы тарихына кагылышлы күп кенә ачышлар ясарга мөмкинлек бирә. Кайсы гына татарлар яшәгән авылларны карасак та 1700-дән ничәнче еллардан дип саналып киләләр. Әмма ләкин чынлап та менә әйтик, архивларда казына торгаштан, шулай ук әлбәттә менә җир эшләрендә археологик казылмаларны әлбәттә инде үткәргәннән соң шуннан да алыңа хәбәрле дә безнең халкыбыз яшәгәнлеге ачыш ясалды. Иң төп проблема авылларның юкка чыгуы, ә бу исә тел югалу дигән сүз дип борчыла белгечләр. Тара өлкәсендә безнең Тара шәһәре бар. Аның өлкәсендә бер елда бетүгә 2 авыл килде. Халык китә, мәктәпләр ябыла, шуның өчен яшьләр калмый. Хәзер этник туризмны үстерергә кирәк диләр. Татар авылларындагы үзенчәлекле урыннарны күрсәтергә, аннан чыккан дахи кешеләр турында сөйләргә, китаплар чыгарып эз калдырырга. Бүгенге көндә безнең зияратларда кайсы бер җирләрдә бар инде кабер ташлары. Аларның ниләре, язылганнары исәпләнмәгән әле дә. Ни өчен ул элекке телне безнең күбесе хәзер белмиләр. Мөслим турында бу китап шушы көннәрдә басылып чыккан. Фәннәр академиясе галимнәре 2017 елда районда алып барган экспедициягә таянып язган. Мондагы дәлилләр бу җирлеккә 300 ел түгел, 500 еллап элек халык килеп урнашуы турында сөйли. Төбәкне өйрәнүчеләр, үзенең төбәге, үзенең нәсел тарихы белән кызыксынучылар, галимнәр, без барыбыз да бер эш башкарабыз, уртак эш башкарабыз. Бу уртак эш безнең халкыбызның, Татарстаныбызның киләчәген, якты киләчәген, матур киләчәген, аерым бер төбәкләрнең үсешен тәэмин итү. Тарих дигәндә безнең әле күп кенә авыллар тарихын язасы бар, күп кенә менә Татарстанда читтә торган авыллар турында, аларны күрсәтергә кирәк, алар турында фильмнар төшерергә кирәк, кешеләр турында фильмнар, сезнең турында менә тапшырырга төшәсе бар әле. Төбәкчеләр конференциясе 2 өлештән тора. 2 көн Мөслимдә Ык елгасының бу ярында фикер алыштылар, иртәгә Башкортстанның Туймазы районында дәвам итәчәкләр. Чөнки борынгы елганың 2 ярында да милләттәшләребез гомер итә. Фәйрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.